Кояшлы бер якты көнне каракош бөркет салмак кына, рәхәт кенә, биек һаваларда, яшеннәр туа торган җирдә канатларын акрын һәм вәкарь белән генә селкеп, рәхәтләнеп очып йөри икән. Бер заман әллә оча торгач арып киткәнме, әллә хәл җыяр өченме, ни сәбәпледер кошлар падишаһы бер кисмәк өстенә килеп кунган. Падишаһның бакчада булган имәннәргә, наратларга кунмыйча, кисмәк өстенә генә кунуына гаҗәпләнерсең дә. Әллә кисмәккә хөрмәте килгәнме, биредә кошлар патшасы утырды дигән даны чыксын дигәнме, ни булса да булыр, падишаһларның серен белә алмыйбыз, ләкин каракош шул кисмәк өстендә утыруын белде. Моның утырганын күргән төкле аяклы, бүрекле тавык иптәш тә килеп җитте. Эй, иптәшләр, бу каракошлар ни өчен бу кадәр кадерле соң? Кеше теленнән төшмиләр, хәтта акчаларга да аларның сурәтен төшерәләр. Әгәр бу хөрмәт аларга очулары аркасында гына булса, мин дә кисмәк өстенә генә очып куна алам. Бу каракошларның аяклары да, күзләре дә безнеке кебек ич, иптәшләр, сез дә күрдегез. Бу каракош бик түбән очты дип сөйләнгән. Каракош бу сүзләрне тыңлаганда, Һей, дуслар, кай вакытта безгә тавыктан да түбән төшәргә туры киләдер. Әмма тавыкка һичбер вакытта болытка җитү насыйп булмас, дигән. Бер кырмыска көчлелеге белән бар дөньяга мәшһүр иде. Күргән белгәннәрнең сүзенә караганда, бар кырмыска ике, хәтта өч бөртек бодай ярмасын ялгыз күтәрә ала икән. Ул шул кадәр батыр иде ки, күзенә берәр корт күренсә, аны хәзер үк барып үтерә, берәр үрмәкүч күрсә, япа-ялгыз һөҗүм итеп чагып үтерә. Аннары табышларын оясына сөйрәп китерә икән. Батыр кырмыска сәхрәдә шул кадәр шөһрәт казанган ки, хәтта барча бөҗәкләр ашаганда, эчкәндә, ятканда, торганда һаман моның батырлыгын гына сөйлиләр икән. Батырыбызның бу мактаудан башы әйләнеп, үзенең көчен кардәшләренә генә түгел, шәһәрдәге адәмнәргә дә күрсәтмәкче булган. Бер вакыт әлеге кырмыска печән төягән бер мужикның арбасына үрмәләп менде дә шәһәргә юнәлде. Мужик өенә кайтып җитте, печәнне бушатты. Билгеле, кырмыска да төшеп үзенең көчен күрсәтеп, адәмнәрнең исләрен җибәрү өчен эшкә кереште. Пәһлеваныбыз әле бер саламны кузгата, әле бер яфракны селкетә, егыла, тора, ләкин моның эшен нигәдер берәү дә күрми икән. Кырмыска аңа карамый, һаман үз эшендә, тирләде, пеште, ә халыкның уенда һаман кырмыска юк иде. Мескен пәһлеван фикеренең ялгыш булуын аңлап, хурланып, арба янында яткан Актырнакка карап, Эй, дустым, сезнең шәһәрдә барчасы күзсез икән. Үзең дә күреп торасың, ни гомердән бирле газапланам лабаса, сукыр булмасалар күрерләр иде. Безнең якларда минем батырлыгымны белмәгән һичкем калмады дигән дә, ачуыннан чак ярылмыйча кире сәхрасына кайтып киткән. Үзе белән чагыштырганда адәмнәрнең никадәр көчлерәк булуы турында кырмыска уйлап та карамый иде. Халык әйтеме дә бит, үз акылын чамалаган хур булмас, ди. Нидер эшләр алдыннан нәтиҗәсен уйласак, яхшырак булыр иде.